Қойнар яңалықлар вақыты жетті. Эфирда Шаян Шортс. Иң кәйтті сюжетлар һәм иң күтәренке кәйеф бары тик безнең дулкыннарда. Сіз де қушылығыз. Шығарылышны боз, ут, музыка һәм ғажайып трюклардан башлайбыз. Шок каткыч шоуны Казанга легендар Илья Авербух алып килде. Winterfest'тан репортаж. Сәлем, біз Шерек Күл паркында Илья Авербухның Winterfest фестивалінде. Бұл атмосферадан бозлар үрімәсә яры инде. Мұнда барысы да біз яратқанша. Қойнат шәй, музыка, шуғалақ һәм движ. Киттік тезірек жылы шәй ішерге. Миңа да жылы шәй мүмкін ме? Ваш чәй. Спасибо большое. Сағат 12-ден бирле биредә уйыннар һәм бүләкләр зоналары эшли. Я пришла посмотреть на крутое шоу, я сама фигуристка. Кызлар, сезнеңчә кем төкәрәк, фигуристлармы, яисә хоккеистлармы? Фигуристлар. Хоккеистлар. Кыш көне Казанда нәрсә авыррак? Шугалакта трюк ясаргамы, яисә шугалакка барып җитергәме? Мне кажется, дойти до катка, потому что дороги у нас скользкие. Көндез биредә боз турында барында белгән Олимпия уеннарының көмеш призеры, дөнья, Россия һәм Европа чемпионы Илья Авербух мастер-класс үткәрде. Мин дә язылырмын дигән идем, тик 3 катлы тулуплар әле хыялда гына. Что сложнее, прыгнуть четверной прыжок или встать рано утром на тренировку? Я думаю, все равно четверной прыжок прыгнуть сложнее. Если бы вы не стали фигуристом, кем бы вы были? Я был бы дальнобойщиком. Бывает ли такое, что чемпионы боятся льда? Ну, конечно, они боятся ошибиться на этом льду. А какой самый странный совет вам давали в детстве на тренировке? Сложный вопрос. Не давали. Не могу сообразить, давай. А что вы можете пожелать для телеканала Шаян ТВ? Верьте в себя, верьте в свои возможности, верьте, что вы можете дальше двигать планету и при этом действуйте. Һәм ниһаять боз өстендә тамаша да башланып китте. Бызга Олимпия чемпионнары Алексей Ягудин, Татьяна Татьмянина һәм Максим Марининнар, шулай ук біз би йолдызлары, дөнья чемпионнары һәм хәтта біз цирк артистлары да чыкты. Winterfest фестивале Казаныбызда инде 3-нче тапкыр үткәрелә. Шуңа күрә дусларыгызны алыгыз да Шерек Күлгә килегез. Сезнең белән мин Ислам идем. Хуш! Тағын бір шәп тамаша тәкъдим итикме? Апушлылар Тукай ярлыкагы спектаклен тәкъдим итте. Безнең хәбәрчеләр исә яшь актерлар белән сөйләшеп, сәхнә артындагы хәлләрне белеп һәм премьера карап кайттылар. Әзерме? Бергәләп карыйк. Быел Бөек Габдулла Тукайыбызның тууына 140 ел. Тукайга багышланган чаралар исемлеген апушлылар башлап җибәрә. Елның беренче премьерасы Тукай ярлыкагыл дип атала. Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театрының фойесі ул көнне гөр килеп торды. Спектакльдә Московский мәдәният үзәгендә шөгыльләнүче 32 бала катнаша. Biz bu spektaklga бик узак әзерләндек. Дөресен әйткәндә, без инде ул әзерлекне узган елны башладык. Һәм кайбер связкаларны биюләрдә, кайбер җырларны biz узган елдагы экзаменга өйрәндек. Беренче тапкыр пьесаны без 6 октябрьдә укыдык. Һәм бу көнне мин бер кайчан да онытмам. Ул искиткеч хатирләр, искиткеч эмоцияләр булды. Һәрбер премьера безнең өчен ул бик зур бәйрәм. Әлеге спектакльдә мин Габдулла Тукайның әнисен башкарам һәм бик дулкынланам. Бу премьера безнең өчен әлбәттә бик зур тәҗрибә һәм алга омтылыш. Без инде әзер, син әзерме? Әни, ана җылысына
en gerek şoğunlarını toşlap, boştasın sınayma. Ondan bütünlük dünyasından ötüte boruğuna ne diyeyim? Спектакльнең жанры психологик драма. Аны Тукайның исемдә калганнар әсәренә нигезләнеп язучы Гөлүсә Бабатталова иҗат иткән. Оригиналдан читкә алып китә торган инде өстәмәләр юк, әмма без Тукайга zaman күзлегеннән, үзебезнең күзлектән чыгып, үзебезнең йөрәгебездән чыгып, яңа караш ташларга теләдек. Кечкенә чактагы үпкә рәнҗүләр, кайгы хәсрәтләр күңелдә нинди из калдыра? Ул кешене чыныктырамы, әллә киресенчә юкка чыгарамы? Өлкәннәр өчен дә шактый авыр әлеге сорауларга спектакль балалар теле белән җавап табарга тырыша. Бу спектакль ул Тукай турында гына түгел, ул безнең турыда. Biz hammamiz dә Тукай, biz hammamiz dә шушы кечкенә апуш үзенең яралары белән, үзенең бу дөньяга бәлки үпкә рәнҗешләре белән. Тукайның автобиографик повестен уку бер нәрсә, ә инде аның кичергәннәрен сәхнәдән күрү бөтенләй икенче. Мәскәүский апушларына бишле. Миңа спектакль бик ошады. Коралы Алия, син кайчанда булса ясалма фәһем сәнгатькә дә үтеп керер дип уйлаган идеңме? Ничек инде? Ягъни мәсәлән, син үз дөньяңны үзең тудырасың, уеннардагы кебек. Күптән түгел Казанда цифрлы сәнгать күргәзмәсе үтте. Анда зал зур-зур экраннар, проекцияләр, нейронкалар белән тулы. Кыскасы, алдынгы технологияләр һәм интерактивның оясы шунда. Вау! Шәп контент булырга ашаган. Цифраның галереяларны ничек ялавын сез дә күрегез. Мин лабиринтка электем ахыры. Ясалма фәһем һәр җирдә, хәтта сәнгатьтә дә. Ә мин ил элемтә технологиялар сәнгать күргәзмәсенә килдем. Дуслар, карагыз әле. Һәр бер рәсем нейрошелтәрләр ярдәмендә ясалган. Димәк, ясалма фәһем сәнгать тудырырга булыша. Пейзажларга карап, технологиялар һәм табигатьнең ничек бергә эшләвен күрә алабыз. Ого, борынгы образларның яңа вариантлары. Рәсемнәр үткәннәрдән илһам алып, бөтенләй яңа рәсем ясаганнар. Бу бүлмә миңа иң ошаганы. Менә монысы мин, үзегезнең комментарийларга языгыз. Белегез, дуслар, ясалма фәһем ул технология түгел, ул иҗатта. Ә хәзер иң мини сюжетның вакыты җитте. Арабызда иң нәңие булса да, Шорсикның белмәгәне юк. Карыйбыз. Сәлем, Шортиктан кызыклы хәбәрләр. Ишетми калма. Балалар бакчасы турында. Аларда эш вакытын кичке сәгать 8-гә кадәр узайтырга тәкъдим иттеләр. Әти-әниләр бу хәбәргә шаттыр. Ә балалар, ничек уйлыйсыз? Мәктәп яңалыклары. Югары уку йортына керү өчен имтиханнарның минималь баллары артты. Бу алты предметка кагыла. Хәзер тагында тырышыбрак укырга туры киләчәк. Кино яңалыклары. Чебурашка фильмы кинотеатрларда карау саны буенча рекорд кылган. Сезгә бу персонаж ошыймы? Чебурашка дигәннән интернетта аның белән бәйле бер кызыклы видео барлыкка килде. Ул анда кайдан буйлап йөри. Шәбит. Кала тырышы турында. Бу ялларда бик суытачак. Шуңа күрә шарф һәм бияләй кияргә онытмыйбыз. Җылырак киенегез һәм сау сәламәт булыгыз. Кош-кош! Шуның белән шул. Лайклар куегыз, комментарийлар языгыз һәм киләсе чыгарылышны карарга унытмас өчен кыңгырауга басыгыз. Безнең белән Шаян Шортс дулкынында булыгыз.